Асылыш. 12 бүлек. Күктә бөйек илаһи билдә күренде. Был кояшка төренгән катын ине. Уның аяктары астында ай, башында 12 йондыздан үрелгән таж. Катын гоманлы булып, бала тудыру газаптарынан һәм хызланудан кычкыра ине. Күктә тагы бер илаһи билдә күренде. Был 7 башлы һәм 10 мөгезле кызыл төстәге зур аждаһа ине. Башының һәр береһендә бәләкәй генә таж. Койрыгы менән күктәге йондызларның өстән бер өлешен ергә һепереп алып ташланы. Шунан һуң сабый тугас та, уны ашар өсөн балаһын бына туздырасак катын янына килеп басты. Катын бөтен халыктар өстенән тимер таяк менән хакимлек итергә тиешле ир бала туздырды. Баланы тартып алып, Аллага һәм уның тәхете янына алып киттеләр. Ә катын сүллеккә касып яшеренде. Унда Алла тарафынан урын әзерләнеп куелгайны. Һәм уга 1260 көн буе хәстәрлек күрһәтергә тиеш инеләр. Күктә һугыш башланды. Михаил үзенең фәрештәләре менән аждаһага каршы һугышты. Аждаһа иһә үзенең явыз фәрештәләре менән уларга каршы торды. Әмма ул еңелде һәм фәрештәләре менән бергә үзенең күктәге урынын югалтты. Был зур аждаһа Иблис яки шайтан дип аталган бөтен дөньяны алдаусы борынгы йылан ергә бәреп төшерелде. Уның менән бергә фәрештәләр лә ыргытылды. Шунан һуң мин күктән килгән көчле тавыш ишеттем. Ул былай тине: "Бына Аллабызның коткаравы, кудрәте, батшалыгы һәм уның Мәсихенең хакимлыгы урынлашты. Сөнки көне төне Аллабыз алдында имандаштарыбызны гаепләүсе бәреп төшерелде. Имандаштарыбыз уны бәрәс каны һәм уның хакындагы шаһидлык сүзләре менән йеңде. Хатта үлемдән дә куркмаенса, үзләренең яндәрен аяманы. Шуга күрә, күктәр һәм унда яшәүчеләр куаныгыз, әмма ергә һәм диңгезгә кайгы. Сөнки Иблис вакытының аз калуын белеп, асылдан ярһып янығызга төште." Аждаһа үзенең ергә бәреп төшерелгәнен күргәс, ир бала тапкан катынды куа башланы. Катынга иһә уга тип сүллеккә әзерләнгән урынга оссын өчен зур бөркеттең канаттары бирелде. Йыландың буе йетмәгән был урында катынга 1 ел, 2 ел һәм ярты ел буе хәстәрлек күрһәтеләсәк. Йылан катынды һау агызып алып китсен өчен авызынан тотыш йылга агызып сыгарды. Әмма ер катынга ярдәм итте. Ул асылып китте, аждаһа кикереп сыгарган йылганы йотты. Аждаһаның катынга асуы кабарды һәм уның Алла әмерләрен үтәүсе, Гайса хакында шаһидлык бирүсе калган балаларына каршы һугышырга китте.